Келесі видеозмабыз Кукмара районының Уахитов ауылында ғөмір етуші, міне енді 30 жылдан артық темірші болып шлеуші Ринат Габидуллин турында. Темірші ең бұрынғы қотлаулы һәм көп қырлы хөнәрләрнең берсе. Әлегешнең үзенчәлекләре турында Кукмарадагы хәбәрчебез Миләүшә Хаҗиева язмасында. Bu çöküş, mısır çöküşü gubaldı, mısır kıskaş, temirini alarga aytып. Темірші ең бұрынғы хөнәрләрнең берсеннән санала, чөнки элек-электән алар һәрбер авылның диярлек иң хөрмәтле кешеләреннән саналганнар. Вахит авылында гомер итүче Ринат Габидуллин да 30 ел гомерен темірші хөнәренә багышлаган. Минем нәселдә дә бар темірші сәләте. Минем бабам темірші булган бұрынғы ни, абыем да бар айтны абыем. Темірші болған ұста. Темірші сүзләре буенча хуҗалыкта кулланыла торган техниканың иң кечкенә җайламасын ясар өчен дә күп вакыт һәм физик көч таләп ителә. Аны җайлап сукмасаң, отдача бирә теге кулына урттыра. Я темирне үз нигенә кыздырып бетермәсәң, шулай җайлап суып, җайлап шисең. Бүгінгі көндә машина трактор парклары заманча техникалар белән байытыла. Чит ил техникасының детальләрен табу хәзер авыр. Шуңа күрә заказ кайтканны озак көтмәс өчен Ринат Габидуллин агрегатларны ремонтларга һәм детальләрне дә үзе ясарга тырыша. Аның сүзләренчә, темірче һөнәре бүгенге көндә бик сирәк очраса да, ул үзенең актуальлеген киләчәктә югалтмаячак. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Татарстан яңалыклары өчен Кукмара районыннан.